Галимжан Гыйльманов. Албастылар. 22-нче бүлек. Халимне кара сихыр белән эшкергән иртәдә беренче кар төште. Ул ишеп, калтыранып уянып киткәндә, җир өсте агарып өлгергән иде инде. Яңа кар озак тормый, дымсу үләнгә куна бара, шунда ук эреп тә китә. Эрегән кар бертеге урынына икенчесе төшә, өченчесе, дүртенчесе. Шуларның кайсыдыр эреп өлгерә алмый кала. Бу тере кар бертеге өстенә төшкәннәр тагын да кыюланалар. Шул рәвешле кар япмасы калыная, көрәя. Тирә-якта җан иясенең әсәре дә юк. Урманның аргы ягында күккә багып торган наратлар артыннан таң атып килә. Урман тынып калган. Талгын гына төшеп килүче кар бөртекләре бу тынлыкка сихри ям бирәләр. Халим торып утырды. Учак урыныннан күккә таба нечкә генә төтен тасмасы сузыла. Халим юештә, пычракта җәелеп яткан гәүдәсен җыеп ала алмыйча озак кына интекте әле. Ниһаять ултырды, өстен каккалады. Аннары берни булмагандай алачыкларга таба китте. Ни хикмәт? Бу мизгелдә аның башында бернинди кайгы да, борчу да юк иде. Халим өчен буларның барысы да табигый, шулай булырга тиеш кебек тоелды. Кирип яткач та берни уйламады ул. Өстендәге күлмәген җылымса мич буена салып илде дә түшәгенә менеп ятты. Тиз генә йокыга китә алмады. Әмма ул инде элекке кебек уйлау сәләтеннән дә мәхрүм иде. Халим бу хакта әле аңлап та, төшенеп тә, әмма яхшы тыя. Хәзер ул тулысынча кара сихыр карамагында, албастылар ихтыярында. Кыш кирде, урман карга күмелде. Үтә дә яман су, бер төрле тормыш башланды. Халим хәтерли, иртән тора, зур алачык эчендәге бер бүлмәдә иртәнге ашны ашый, абзарга чыга. Анда эш беткәч тагын кирип китә, кичке аштан соң түшәккә барып ята. Көн сайын бер үк сукмак, алачыктан абзарга, абзардан алачыкка, кайчакта гына мунчага су ташырга, кар көрәргә чакырып алалар. Чакырмасалар, Халим көннәр буе түшәгендә ята, йоклый. Иң мөһиме, моңа ул һич кайгырмый, борчылмый, киресенчә, рәхәтләнеп, разый булып яши. Карчыкларны ул сирәк күрә. Иртәнге ашка да нишләптер аның ялгызын гына чакыралар. Кайчакта гына ике әпәйер килеп кушыла. Кичке аш вакытында карчыклар бер үк өстәл артына утыралар, әмма Халим белән сөйләшмиләр. Майя бөтенләй күренми. Кыш шулай кыш буе алачыктагы бүлмәсеннән чыкмыйча яшәде. Күрешсәләр дә берни булмас иде. Халимнең күңел савытлары шыплап ябылган, аның өстенә 40 пытлы тегермән ташы бастырып куелган кебек. Тегермән дигәннән бер тапкыр ул тегермән тартырга барган икән әле. Читтәге амбар келәтләренең берсендә иде ул кул тегермәне. Бер көнне Халимне шунда ашлык тарттырырга җибәрделәр. Ул инде эшен бетереп килә иде, кинәт тыны бетеп Майя атылып кирде. Кызны күреп Халим сискәнеп китте, әмма артык игътибар бирмәде. Өскә тегермән ташына беркетелгән имән саптан тотып әйләндерде дә әйләндерде. Майя аңа булышырга килгән булып чыкты. Карчыклар утарда юклыктан файдаланып качып килгән. Бу хакта Халимгә сөйләп аны көлдермәкче булды. Әмма Халимнең битараф күзләренә, салкын карашына тап булып, тукталып тотлыгып калды. Шулай да егетнең киң түш күкрәгенә йөзен куйды, он кунган озын зифа бармаклары белән үрелеп, маңгаендагы миңенә тиеп алды. Аннары шул бармакларын Халимнең артка каратып таралган куе озын чәчләренә батырды. Халим дәшмәде, бер урында катып торуында булды. Халим, нәрсә эшләттеләр сине? Ник дәшмисең? Әллә оныттыңмы мине? Бу мин, Майя. Халим аның артыннан кабатлады. Майя. Әмма авызын ачып сүз каталса да, аның карашлары үле, күзләре исә ниндидер мәрт караңгылыгына төбәлеп, тоныкланып калган иде. Майя барысын да аңлады. Һәм дәшми-нитми генә Халимгә он җыярга булыша башлады. Идәнгә җәелгән торыпшадан онны сибереп бетереп капчыкка тутырганнан соң ашыгып чыгып китте. Халим тегермән ташы өстендә утырып калды. Бу минутта аның уйлары да, гамнәре дә, күңеле дә, зихне дә үзенеке түгел иде. Халим бу кышта Майяны бүтән күрмәде. Үзе дә тышка кирәккә генә чыга иде. Аю кебек үз бүлмәсендә көннәр, төннәр буе йоклады да йоклады ул. Аларның нәселен аюлардан килә диюләре әллә чынлап та дөрес микән? Аю да кышын йоклап чыга бит. Әнисе бала чактан уганы кышка керсәң башыңны мендәрдән алмыйсың дип тирги иде. Менә шул галәмәттән үскәндә дә армиядә чакта да котыла алмады ул. Хәзер Халим аңлый инде.
Эш аю нәселендә генә түгел, аның тирән йокысына иң элек теге сихерче карчыклар сәбәпле. Алар гипнозында яшәгән ул бу кышта. Майяны танымавы да шуннан килә. Әгәр чын акылында булса, танымас, күрмәс идемени аны. Күрмәде дисә дә, тагы бер мәртәбә күргән икән Хәлим кызны. Уйланып утырганда аның хәтеренә бер вакыйга килеп төште. Кыш үз көченә кереп кенә барган бер мәлдә Албастылар утарына аю килде. Килеп кенә калмады, хуҗалыкка, йорт-курага шактый зыян салды. Хәлим башта аны сизмәде. Ярым төш кебек кенә хәтерли ул. Баштарак тынгысызланган мал туар тавышлары ишетелде. Аннары төнге күкне ниндидер үкерү авазы ярып җибәрде. Шунда гына Хәлим айнып китте. Тагын аю килде дип уйлады ул. Ни өчен шулай уйлаганын Хәлим хәзер дә аңлап җитә алмый. Аюның башка бер вакытта да килгәне юк иде бит. Армияда килеп интектергән аю хакында ул оныткан иде инде. Күрәсең, күңелендә яткан хәтер күзәнәге бер ел элек булган аю вакыйгасын өскә тартып чыгаргандыр. Аю үкрә-үкрә карчыклар белән Майя яшәгән алачык ягына юнәлде. Бер төртүдә ишекне ватып ачты да эчкә кирип китте. Хәлимнең эчендә дә җанвар уянды. Аюның үкрү тавышы бу җанварны котырта иде. Котыртып кына калмыйча, аның кыргый холкын үртәп урамга чакыра иде. Хәлим 2-3 сикерүдә тышка атылып чыкты, тагын берничә ымтылуда алачыкның аргы башына барып җитте. Җимерелеп яткан ишекне атлап чыгып, эчкә кирип тә китте. Яктырып килгән мәл. Эчтәге тәрәзә тишекләр аша кергән тынык кына яктылыкта пычмакка пыскан Майяны шәйләп алды Хәлим. Аю бүлмә уртасында башын як-якка чайкап, нишләргә белмичәрәк тора иде. Карчыклар күренми. Хәзер дә Хәлим төшенә алмый. Ничек юкка чыктылар икән бу карчыклар? Майяның әбиләр кеше күзенә күренмичә дә йөри алалар дигән сүзләре дөрес булып чыга түгелме? Хәлимнең килеп керүен аю шундук сизде. Ул Майяга карап үкереп торган җиреннән кинәт туктап калды. Аннары салмак кына биеп, артында торган Хәлимгә таба борылды. Менә алар, 2 аю, бер-берсенә карашып басып торалар. Кем кемне? Кайсы өстен чыгар, кеше аюмы, әллә кыргый урман хуҗасымы? Юк, алыш булмый калды. Бүлмә уртасында басып торган аю борынын күккә чиеп үкерде дә пыр тузып чыгып китте. Хәлим ишеккә сылана язып чак кына читкә тайпылып калды. Ул стена буена чүгәләп ярым хушсыз торган Майяны кулларына күтәреп түшәгенә илтеп салды. Аптырарлык хәл бит. Кая киткәндер бу кызның бүреләргә каршы торган көче, батырлыгы. Хәлим әлегә чаклы моны аңлый алмый. Ничек кенә булмасын, аю Майяга да, башкаларга да зыян сала алмады. Каяндыр кинәт пәйда булган карчыклар Майя тирәсендә булашып калдылар. Хәлим тышка чыгып китте. Чыгуга шуны шәйләп алды. Аюның эзе алачыктан чыгып урманга таба киткән. Шул яктан тынык кына агач сынган, үкергән тавышлар ишетелеп тора иде. 20-нче бүлек. Хәлим бу кышта 2 тормыш белән яшәде. Беренчесе аның өйдә иде, Газиз әнисе янында. Якын күршеләре, таныш-белешләре янында. Икенчесе хәтер урамнарында барды. Үткән кыштагы урман вакыйгалары, гомумән урман тормышы аңа 1 минутка да тынгылык бирмәде. Яз иртә килде. Хәлим бик еш тышка чыгып, нарат бүрәнәләр өстендә утыра. Ур астындарак яткан авылны күзәтә, үткән-сүткән белән күрешеп кала, кеше булмаганда сәгатьләр буе ялгызы уйланып утыра, күңелендәге урман сәхифәләрен актара. Март кояшы карау белән сыерларны утарга чыгара башладылар. Җылылыкны тыеп, вак маллар, кош-кортлар да тышка чыкты. Хәтта арык алаша да язгы уянуны сизенеп, кирәккә, кирәкмәгәнгә пышкырына башлады. Наратта бүреләр бүртте, усак, чаганнарның кәүсәләре дымлана башлады. Кышлар тавышына да ниндидер яңа аһәң, яңа мәгънә керде. Хәлимнең күңеле генә кышкы йокысында калды. Көздән карчыклар салып калдырган бызны өретерлек кояш чыкмаган иде әле аның түбәсендә. Март та узып китте, апрель сулары акты. Урман аланы кардан тәмам ачылып җитте. Агачларга яшеллек кунды, көз өчеп киткән кышлар кайтты. Көннәр буе урман өстеннән кәккүк тавышы китмәде. Шушы кәккүк моңы белән уяна башлады ахры Хәлим. Күңеленең иң нечкә нәзберек, иң изге кылына кагылды бу тавыш. Кәккүк түгел, бәйләп, кыйнап ташланган җаны кычкырган кебек иде аңа. Кәккүк. Тавышын да шуңа ишарә итә бит. Ичмасам, күк-күк,
тәненнән кубарылып, күк катына очып киткән җанының иңрәү авазы ласа бу. Чынлап та, кошлар тавышы аның ябык хәтер сандыгына тылсымлы ачкыч булды ахры. Мәсәлән, шәүлегән тавышы аның күңеленә шым бирә иде. Төнге ябалак тавышына да аның елыйсы килә. Шул кадәрдә бәгырне әрнетеп яңгырый бу тавыш. Хәлимнең үз башын мендәр белән томалап куйган чаклары еш була иде. Әмма урман чыпчыгының тавышына куана иде ул. Күңелнең бик ерак почмагында калган ышаныч өметне сакларга булышкан ахры бу кышның сайравы. Аннары төнге йолдызлар белән дә күңелен сыный иде Хәлим. Яз көннәрендә утарда бөтен җан иясе йокларга кереп беткәч, ишек төбенә чыгып утыра да, җитү сакал мыегын сыйпый-сыйпый күк йөзенә бага. Йолдызлы күкне ул төрлечә күз алдына китерә. Аппак борчаклар чәчелгән ындыр табагы итеп тә, караңгы мич көймәсе рәвешендә дә, кайчакта күк аңа елаган төсле тоела. Утлы сызыклар ясап йолдыз атлу күз яшьләренең җиргә тамуы кебек. Кайбер йолдыз тезмәләрен Хәлим әйберләргә охшата. Әнә кое буенда әйләнеп торган чүмеч, әнә мая ындыр табагыннан ашлык ташый торган канатлы көянтә. Шул көянтәнең ике очына яртышар капчык сылы элә дә ат абзарына кайта ул. Туры килгәндә булышкан була Хәлим, әмма мая аңа йөген бирми. Карчыклар күрүдән шикләнә ахры. Буларның барысы да көз булган хәлләр. Яз кояшы белән мая да тышка чыкты. Әмма ул инде башка кыз иде. Көзге уенчак, тамырларында бүре каны кайнап торган дәртле кыз түгел. Ябыккан, күзләре караңгы бөҗра эченә ябылып, эшкә баткан, хәрәкәтләре дә салмакланган, күз карашлары да менә сүнәм дип тора. Әлбәттә, Хәлим буларны күрерлек хәлдә түгел иде. Менә әле генә авылына кайтып, кешелек асылына кабат ирешкәч кенә яңа баштан исенә төшереп, кичереп утыра ул буларны. Ул вакытта Хәлимнең үз хәле хәл иде. Бердән-бер тормыш мәшәкате, көндәлек эш, ярый-ялеш булган. Албасты сихреннән дивана булып калыр иде билләһи. Әйе, яз иртә килде. Шуңа күрә чәчүгә иртә чыктылар. Көн өтене кырдан кайтып кермәделәр. Язын карчыклар тагын бер ат алып кайттылар. Басуда җиңләеп китте, яшь бия белән Хәлим эшләде. Бик тиз ияләшеп киттеләр алар бер-берсенә. Хәлимнең күз карашыннан, ымыннан аңлый иде хайван. Атланып йөрергә дә өйрәнде Хәлим, гомумән аның тормышына ниндидер матурлык ям кергәндәй булды. Бу матурлык күңел түрендә таш булып катып калган майыны алыштырырлык булмаса да, дөньяга, тормышка көр, якты караш белән карарлык күпмедер тыныч, гамсез яшәрлек көч мөмкинлек бирә иде. Хәзер Хәлим аңлый, төшенә, сихер язгы яңарыш көннәрендә йомшый башлый икән. Кошларның дәртле сайравы да, агачларда бире тибенүе дә, яландагы беренче үлән кирфекләре, чәчәк күзләре дә, күктә җем-җем килеп янган йолдызлар да, үзенә генә бер татлы исе булган яз җиле дә, буларның барысы да Хәлимдәге зәхмәт сихер бауларын бушатып җибәрделәр ахры. Ара-тирә дертләп уянып киткәндәй була Хәлим. Үзе дә сизмәстән берәр нәрсә күреп ачыш ясый, аңа йотлыгып карый, аның күңеленә ятлап беркетеп калдырырга тырыша. Бер вакыт яралы каен тәненнән агып яткан татлы суны күргәч, ул аеруча тетрәнде. Уясыннан егылып төшкән сандугач баласын ниндидер йырткыч кошлар чукып үтергәч тә, үзен кая куярга белмичә йөргән иде. Бер көнне ике әпә 4 төлке баласы алып кайтты. Әниләрен үтереп, тиресен тунап алганнар. Шыелдашып капчык төбендә яткан бу сабыйларга карап та күңеле әрнеде Хәлимнең. Бу җанияләрен сулы чиләктә тончыктырып үтерделәр. Аннары куркыту, өркетү өчен булса кирәк, кыш-кырт абзары артындагы куакларга элеп чыктылар. Әпәләр. Хәлим өчен ачылып бетмәгән сер алар. Бигрәк тә шәнти бармагы булмаган ир. Кем ул? Хәлимнең әтисе дә шәнтисез булган бит. Хәтта кушаматы да шәнти имеш. Күлдәге вакыйга бик серле. Аны чынлап та үтергә теләделәр. Шәнти бармагын өскә чыгарып күрсәткәч кенә су төбеннән тартып алдылар. Кыш буе Хәлим әпәләр белән аралашмады. Аларның үз эшләре, Хәлимнең үз хезмәте дигәндәй, кичке аш стеле артында тавыш-тынсыз гына очрашып, ымлашып алалар да, шуның белән вәссәлам. Шулай да Хәлим шәнти бармаксыз әпәнең карашын гел туеп яшәгән икән. Лапас утары бүлү өчен киртәлек агач аударганда тойды ул беренче мәртәбә бу үткен карашны. Маугып кына эшләп йөргәндә, ниндидер зәһәр ут нур аның арка миен кимергәндәй булды.
Нәрсә булды бу? Хәлим үз-үзен белештермәстән кискен генә артына борылып карады. Юан гына усак агачы төбендә аңа төбәлеп шәнтисез әпә карап тора иде. Хәлим аның очкынлы күзләрендә ниндидер серле көлемсерәү, хәтта куану төсмерен күреп кала алды. Бу әпә белән икенче тапкыр күзгә-күз очрашуда урман эчендә, утардан шактый еракта булды. Хәлим кабан сукмагы куелган капкыннарны карарга барган иде. Кабан ерткыч хайван. Кулыңда коралың булмаса, һич җиңеп булмый аны. Утарда мылтыкның булганы да юк. Хәлим кабанга капкыннарны сакланып кына куя иде. Берәр кабан эләгә калса да, көтүләп килә балалар. Ялгызың гына алып кайтам димә. Син капкындагы кабанны сөйрәгән арада, башкалары өстеңә ташланмасын. Бу юлы да шулай булды. Хәлим капканга эләккән, инде тәмам хәлсезләнеп беткән кабан дуңгызын ычкындырмакчы булып иелгән генә иде. Янәшәдәге куак артыннан икенче бер дуңгыз атылып чыкты да, әллә нинди зәһәр ырылдавык тавыш чыгарып, Хәлим өстенә ташланды. Әмма корбанына килеп җитә алмады, аның сыртына гүпелдәп нәни генә балта килеп кадалды. Шытырдап шартлап сынган ботак тавышына башын борырга өлгергән Хәлим, каяндыр очып килгән һәм бөтен йөзе белән кирип баткан балта тырпаеп торган кабан гәүдәсенең җирдә бергәләнеп тәгәрәп йөрүен генә күреп калды. Бераздан агачлар арасыннан серле елмаеп әлеге таныш әпә килеп чыкты. Артыңнан күзәтеп килгән өчен гафу ит дигән кебек, ул уялчан гына иңбашын сикертеп алды, кулларын җәеп җибәрде. Үзе шундук йөгереп барып, җан бирергә өлгермәгән дуңгызны чалып җибәрде. Кыш ахырында аланнарда кар каткач, шәнтисез әпә Хәлимне пошый ауларга алып чыгып китте. Кичкенә балталарын билләренә уралган бауга кыстырдылар да, бер көнлек ит икмәк алып, юлга кузгалдылар. Аякларына ултанлы киез итек өстенә, юкәдән үреп кар өстендә йөрү өчен махсус эшләнгән канатлы чабаталарын киделәр. Кулларына бер башы йомры, икенче башы үткен итеп юнылган тәпәчләр тоттылар. Иң элек пошый изенә төшәргә кирәк иде. Көн үзәгенә табан, ниһаять яңа эзгә килеп чыктылар. Берничә сәгать элегрәк үткән булырга тиеш. Туктала кайры кимереп, ботагы чешемченеп бара, димәк, бик тиз куып җитәчәкләр. Менә ул. Әпәнең күзләрендә очкын пайда булды. Хәлимнең үзендә дә ниндидер бер кыргый хис уянды. Шүгәләп күзәткәндә, аның бөтен торыш тәртибе кыргый җәнлектән бер дә ким булып күренмәс иде. Хау-хаулап куа башладылар. Пошый шундук күздән югалды, әмма бу куркыныч түгел, иң мөһиме изне саташтырмаска. Менә тагын куып җиттеләр, тагын югалды, тагын якынайдылар. Берничә сәгать куышкач, каты кар өстендә батып калган пошый изләрендә алсулык күренде. Димәк, тояк бәбәкләре җәрәхәтләнгән. Таштай каты кар шулай бетерә пошый аягын. Канлы җәрәхәттән әрнегән аякларын кая куярга белмичә, тыпырчынып егылганчы куасын пошыйны. Бөтен ау шуннан гыйбарәт. Мылтык мазарда кирәк түгел. Әпәнең беренче авы түгел ахры. Ул адымын һаман тизләтә, ә Хәлимнең хәле бетеп бара. Шулай да калышмый. Пошый изендә кан күбәйде. Димәк, озак калмады инде. Караңгы төшкәнче барып тотачаклар. Башына сугып миңгерәүләтәчәкләр дә, шунда ук чалып, тунап, яхшы итеп капчыкларга салып, утарга кайту ягын караячаклар. Кар өстендә кан күргән сайын, Хәлимнең йөрәгендә нидер чәнчеп куя. Әнә, еракта пошый шәүләсе дә шәйләнә инде. Ул адымнарын акрынайткан, әмма әлегә үз хәлендә, үз аягында. Шунда әллә нәрсә булды Хәлимгә. Ул әпәнең чабуыннан килеп тотты да, пошыйга таба төртеп күрсәтте. Аннары кирәкми дигән кебек, акрын гына як-якка башын чайкады. Әпә бераз гаҗәпләнеп калды. Аннары пошыйга озак кына карап торды да, уң кулын үз корсагы өстеннән йөгертеп алды. Хәлим берни дә аңламады. Әпә тагын корсагын алга чыгарып, куллары белән сыйпап куйды. Аннары күкрәгенә бала кыскан кебек, учларын түшләренә куеп йөреп китте. Үзе әле пошыйга, әле үз корсагына төртеп күрсәтүендә булды. Хәлим шунда ук аңлап алды. Пошый авырлы, аның корсагында бала бар димәкче була бит әпә. Менә нидә икән хикмәт? Менә ни өчен пошый тиз бара алмый икән? Хәлим аңлавын белдереп баш какты. Аннары пошый ягына кул селтәп, кайту сукмагына ишарәләде. Кайтканчы сөйләшмәделәр. Әмма аларның күзләре сөйләшә иде бу минутта. Шунда беренче мәртәбә якынлык, хәтта туганлык хисе кичергәнен хәтерли Хәлим. Ул мәхлук әпәгә карата. Ә күңел алдамый ул. Сүз алдый, хәтта күз дә алдый. Ә менә күңел алдамый. Бу әпә кем ул? Хәлимнең кеме?
Кайчандыр урман юлында гаип булган әтисе куш йөрәк шәнти микәнни? 24-нче бүлек. Язны аяк өстендә үткәрделәр. Эш күп булды. Үз алдына озак юанып торырга вакыт тимәде. Әмма табигатьнең катгый кануны бар. Яздан соң җәй килә. Җәйге җылы кеше күңелен иләсләндерә. Аны бераз бушатып, туарып җибәрә, хөрлеккә, иреккә өнди, матурлыкка ымсындыра. Яз көне җан күңелдә шытып калган сөю мәхәббәт күзәнәгенә шифалы яңгыр яудыра, җылы кояшның бәрәкәтле нурын куя. Хәлимнең күңеле дә сизде, тойды бу табигать канунын. Ләкин инде кышлар сайравы да, агачлар шавы да, күктәге йолдызлар да, хәтта туганы кебек булып киткән Аксай да атына ул шундый исем бирде. Күңелендә көчәеп баручы дәрт ташкынын, яшәү гамен, җан сагышын басаларлык хәлдә түгел иде. Аңа мае кирәк иде. Аның күңеле, җаны, тәне, күзләре майыны сагынган иде. Хәлим моны җәйнең бер җылы көнендә бакчага су ташып йөргән мәлдә аеруча нык тойды. Түзеп булмаслык итеп тойды. Хәтта ул арба чиләкләрен ташлап, майыны эзләп китте. Башта ул майы бик еш йөри торган яшелчә бакчаларына барды. Аннары келәт амбарлар яныннан узды. Ул тирәдә дә күренмәгәч, туп-туры алачыкларга китте. Карчыклар янына аның бер вакытта да булай чакырусыз кергәне юк. Бу юлы үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Хәлим карчыклар бүлмәсенә барды да керде. Идәнгә җәелгән җәймә өстендә борчак чүпләп утыручы карчыкларны күреп тә гаҗәпләнмәде. Тирә-ягына каранып, майының юклыгына ышангач, борылып чыгып китте. Карчыкларның бер-берсенә карашып җилкә уйнатуларында күрмәде Хәлим. Хәзер кая барырга? Каян эзләргә майыны? Ул бөтен зиһенен туплап, бу араларда кызның җиләккә йөрүен исенә төшерде. Утар аланыннан арырак күк чәчәкле бер алан бар. Аның кояшка караган итәгендә җир җиләге күп була. Майы да шул яктан кайтып йөри. Бүген дә шундадыр әле. Бер очтан тышаулап җибәрелгән Аксайына да күз салыр. Хәлим ялгышмаган булып чыкты. Майы шунда иде. Әмма ул үзе генә түгел. Кыз янында Хәлимнең газиз аты Аксай тора. Майя атның алдына ук килеп басканда, Зифа муйныннан кычаклап, колагына нидер пышылдый, сөйлей. Хәлим пысыбрак кына якын килде. Талгын җәйге җил Майяның тавышын бик тиз китереп җиткерде. Хәлим, Хәлимем минем, ник син мине күрмисең? Ник син мине оныттың, а? Ник дәшмисең, Хәлим? Ник эзләмисең мине? Хәлим авызыннан үзеннән үзе, кош кебек, канатлары белән иреннәренә орыла бәрелә, салкын кыш буе күңел төпкелендә тоткын булып яткан сүз очып чыкты. Майя. Атның ялын бармаклары белән тарап торучы Майя сискәнеп китте, башын калкытты. Син шулай сөйләшәсеңме дигән кебек, атның күзләренә үрелеп карады, аннары бөтен тирә-якны күзәтеп чыкты. Бераздан тынычланып, сөйләшүен дәвам итте. Исәрләнәм бугай инде мин, Хәлим. Колагыма әллә нәрсәләр ишетелә. Эх, белмисең син минем хәлемне, күрмисең минем күзләремне, күрсәң иде күзләремне, күрсәң аңлар идең, сине ничек сагынуымны, üzülеп көтүемне аңлар идең. Бик яратам бит мин сине, Хәлим. Мин дә Майя. Бу сүзләрне дә Хәлим үзе әйтмәде. Аның әрнүле җаны бәгырь әйтте. Бу юлы Майя аермачык ишетте. Тавыш килгән якка борылып карады. Һәм шул минутта ук якындагы куак артында багана булып басып каткан Хәлимнең мөлдерәүле күз карашына кирип чумды. Кабат чыкмаслык, кабат калыкмаслык булып, Хәлим күзләренең, юк, Хәлим тормышының иң төбенә төшеп китте. Алар бу көнне аланда озак юандылар. Әллә ни сөйләшмәделәр дә, гашык җаннар кебек кочаклашып, сөешеп тә утырмадылар. Алар өчен бер-берсенә янәшә торуда, бер-берсенең күзләренә карашуда шиксез бәхет иде. Бер кыш, бер яз буе җыелган сагышны тиз генә бер очрашуда гына түгеп бетереп буламы соң? Күпме шулай сыенышып утырганнардыр, карчыкларның үзәккә үтәрлек каркылдык тавышына сискәнеп киттеләр алар. Майя шундук торып басты, тырысын алып китәргә җыенды. Аннары Хәлимгә тагын бер тапкыр өзлөрдәй булып карап алды да, ур артындагы келәтләргә табан йөгерде. Хәлим үз сагышы, юкла, үз шатлыгы белән ялгыз торып калды. 25-нче бүлек. Җәйгә кергәч, авылда кыр эшләре тамамлангач, ныклап торып пешәнгә төшкәнче дип, Хәлимнәр яңа йорт өчен бура бурарга керештеләр. Уста булып килергә авылда беркем дә риза булмады.
Хәлим зефәр белән барып, таныш марыйларны яллап алып кайтты. Эш гөрләп барды. Авыл халкы йөз чиерсә дә, күршеләр ташламады. Бигрәк тә Ак бабай гел янда булды. Марыйларга һич тынгы бирмәде ул. Әле тегесе ярамый, әле монысы ошамый. Әмма осталар аңа үпкәләмәделәр, чөнки барыбер үзләренчә эшләделәр. Хәлим дә балта тотып эшләде. Әтисез үскән балага эш өйрәтәсе юк. Агач та юнды, агачның кимәсен дә алды, чабатасын да чапты, сызгыч та тотты, шутлады да. Митри мактап, күңелен күтәреп торды. Әллә юри, әллә чынлап, Алла белсен. Шулай да Хәлимгә рәхәт иде. Ул хәтта бәхетле иде. Аның бәхете тулы түгел, әмма ул бәхетле иде. Менә бит аның кичкенәдән хыялланган нияте тормышка аша башлады. Нигезне яңартачак ул, яңа йорт куячак. Ир-егет буларак, гомеренең, тормышының мәгънәсен билгеләрлек зур, мөһим эш эшләячәк. Әнисен сөендерәчәк. Шушы нигездә гаилә корачак, нәселен дәвам иттерәчәк. Нарат агачын юкка гына кояш агачы димәгәннәр бит. Нурлы агач, утлы агач дип тә әйтәләр. Хәлимнәр капка төбендә балкып яткан алтын су нарат бүрәнәләрдән чынлап та бөтен урамга, бөтен авылга ниндидер көчле шаукым ургылып тора. Шифалы, якты нур бөркелә кебек. Хәлимнең күңеленә гел бер уй килә. Бу бүрәнәләр, бу бура, бу өй мәшәкате булмаса, нишләр иде икән ул? Ничек чыдар иде икән башына уптым ишелеп төшкән хатирәләр ташкынына? Җаны йөрәге ярылыр иде, яисә берәр яры чыгып чабар иде мөгаен. Атна 10 көн эчендә бураны урталай бүлеп, капканың ике янына утыртып та куйдылар. Матчаларны, түбә бәпкәләрен юнып чистартып, үлчәп кисеп, бура өстенә тизеп чыктылар. Калган агачларны ярырга алып бару өчен җайлап койма буена өйдиләр. Митри алып килгән марыйлар белән алыш-бирешне үзгәч, озак кына күңел ачып утырдылар. Сания бөтен булган байлыгын, сыен чыгарды. Урам күршеләре дә күчтәнешкә әллә күпме ризык керткән. Кем каклаган үрдәк, кем бал, кем май каймак алып килгән. Ичемлек тә күп ичелде. Марыйлар нык эшли дә, нык эчә дә. Моны һәркем белә. Сания да ичемлекне күп әзерләгән. Хәлим үзе дә ким куймады. Урманнан чыкканнан бирле аның бу кадәр ичкәне юк иде. Улының йомшап, мәлҗерәп калган гәүдәсен чыландагы сәкегә кертеп салгач, Сания аның яныннан китәргә куркып утырды. Курыкмады да ул. Нигәдер шикләнде, шомланды. Аңсыз-сансыз килеш ничек ялгызын калдырасың инде? Аңлы килештә урлап алып киттеләр бит үзен, дип уйланды ул. Хәлим тыныч кына ятмады. Аңгырашты, саташты, нидер эндәште, кем беләндер сөйләште, бәхәсләште, хәтта кулларын булгый-булгый сугышмакчы булды. Сания чак кына тынычландыра алды аны. Хәлим һаман бер сүзне, бер исемне кычкыра, шул исем белән кемнедер ялварып чакыра иде. Майя, Майя, Майя. Улым, улым дим, ярый инде, тынычлан, әйдә борылып ят, менә шулай. Сания Хәлимне таңга кадәр саклап утырды. Аның тирләп чыккан битен сөрткәләде. Таңда кояш яктысы белән кытыра башлаган чебен халкын якын җибәрмичә куып торды. Хәлим күзен ачканда янында ярым уеп әнисе утыра иде. Бик кызганыч тоелды ул Хәлимгә. Әнә ничек картайган, арыган. Әнкәй, Хәлим? Сания сискәнеп күзләрен ачты. Әнкәй, мин исергәнмен. Әйе шул балам. Ярый бер мәртәбә генә ярый ул. Дөнья гамыннан онытылып тору өчен ярый. Ачуланма яме, әнкәй. Үземнең дә эчәсем, ичеп онытыласым килде. Башка бер дә эчмәм, әнкәй. Менә сүз бирәм. Ярый балам, ярый эчмәссең. Мин сиңа ышанам. Ничек ышанмыйм ди? Син бит минем бердән-берем, улым, Хәлимем. Бразга тын калдылар. Хәлим тагын уйый башлады. Сания аның җитү чәченнән сыйпап утырды. Кинәт сорап куйды. Хәлим, кем ул? Майя. Уйып яткан Хәлимне ток суктымыни. Аның озын матур керфекләре сискәнеп ачылып китте. Бу керфекләр эченнән балкып, зәңгәрсу күз алмалары килеп чыкты. Алар киң ачылып, иң элек түшәмгә бактылар. Аннары Санияның борчулы күзләрен эзләп табып, "Каян белдең бу хакта, әни?" дип сорадылар да, кабат озын керфекләр куелыгында юк булдылар. Хәлим җавап бирмәде. Бары тик "Майя" дип яратып, йөзенә бәхетле елмаю чаткылары чыгарып кабатлады. "Матур исем", диде Сания. "Тик безнеңчә түгел. Татарча түгел дисәм, татарча ул. Гомер алихасы, ягъни яшәү алласы.
Мин күрдем аны, әнкәй. Бер сөйләрмен әле. Сиңа ул ошаячак. Син аны яратачаксың. Сония берни дә аңламады. Чын аналар кебек ул аңламаганын улына белгертмәде. Хәлимнең сүзен җипләп, ярый, яратырмын. Ул да мине яратыр, диде. Хәлимнең күңеле, уйлары әнкәсе янында түгел иде бу вакытта. Бу минутта ул 1 еллык гомерен урлап калган һәм аңа бетмәс-төкәнмәс бәхетен, майясын бүләк иткән урман дөньясында, 2 албасты карчык хакимлегендә, Марый урманнары уртасында посып яткан серле утарда иде. Дөресрәге, әлегә бу каргышлы дөньяга кирип бетмәгән, бәлки аңа кирү өчен кирәк булган мөһим исемне генә пышылды иде. Майя. 26-нчы бүлек. Күкчәчәкле аланда күрешкәннән соң Хәлим Майяны һич оныта алмады. Һәр минуты, һәр сәгате, һәр көне Майя белән тулы булды. Аның күзләре дә һәр җирдә Майяны күрә. Нәрсә генә әйтсә дә Майя исеме әйтелә. Хәтта тәнендәге һәр күзәнәк тә Майяның нәни генә күзәнәге. Тамырындагы һәр бер тик канда Майяның каны. Һәр сулышында Майяның кайнар сулышы бар иде. Йөрәге дә Майя дип тибә иде. Аланда утарда чакта нәрсә генә эшләсә дә, кая гына барса да, һаман Майяны эзләде. Алачыктагы бүлмәсендә чакта Майя яшәгән дөнья белән тоташтырып торучы бердән-бер урыннан, диварга чыкылган тишек яныннан китмәде. Ходай каргаган бу утардагы иң изге урын булгандыр ул. Күпме сөю сүзләре әйтелгән, күңел җылысы тибрәлгән, күпме хис тойгы кайнаган бу урында, күпме сер ачылган, күпме хыял туган, күпме яшь түгелгән монда. Алар арасында шатлык яше дә, сагыш яше дә күп булгандыр. Кыскасы, шушы урында Хәлим кабат туды, кабат уянып яши башлады. Хәтере кайтмаса да, күңеле ачылып, бөтен хисләре кайтты. Бу хисләрдән берләнеп, яңа хыяллар, киләчәккә яңа өмет туды. Карчыклар Майя белән Хәлим арасында кабат кабынган сөю уты хакында шактый вакыт белмәделәр. Әллә белмәмешкә генә салындылармы? Һәр хәлдә Майяны да, Хәлимне дә тыючы, былтыргы кебек зәхмәтле җәзаларга тартучы, кара сихер белән эш күрүче булмады. Хәлим белән Майя да бу юлы акыллы эш йөрттеләр. Карчыклар утарда булганда якыннан аралашмаска тырыштылар. Очрашканда да аска карашы бозалар. Хәтта моның бер чиге ахыры буласында чамалыйлар иде. Шулай да хуҗабикәләрне үртәмәскә тырыштылар. Хәлим үзе хакында уйламады, карчыкларның кызны тагын кыйнап, бәйләп, ябып куюыннан курыкты. Мәхәббәтне яшереп була димени? Утны капчыкка салып булмаган кебек, сөю хисендә кеше күзеннән яшерү мөмкин түгел. Ымсынышкан тәннәрне дә бер-берсеннән яшерү мөмкин түгел икән. Ходай бар бит ул. Шушы тәмуг авызында яшәп яткан 2 ятим баласына тәннәре белән кушылырга җай чыгармаса, юк та дияр идең. Андый җайны Майя белән Хәлимгә дә бүләк итте Ходай Тәгалә. Ул көнне карчыклар тоз эзләп сәфәргә чыгып киттеләр. Бу хакта Майя иртән-иртүк дивардагы тишек аша хәбәр иткән иде. Эшкә кая барасың? Дип сорады ул Хәлимнән. Ат белән бакчага су ташыйм. Мин дә шул тирәдә булам. Бүген аргы бакчадагы кыяр түтәлләрендә эшлим. Майя. Әү Хәлим, барсам ярыйдыр бит. Кил, Хәлим. Алар көндез очраштылар. Кыяр түтәлләренең аргы башында куыш бар иде. Хәлим барганда Майя шул куыш алдындагы ышыкка ашъяулык җәеп өлгергән иде инде. Аның өстенә төрле тагам ризыклар тезгән. Шунда ук шешә белән сөт тора. Өлгереп килүче яшел кыярлар тәгәрәшеп ята. Майя Хәлимне ерактан ук күз карашлары белән яратып, сөеп каршы алды. Чакыруын чакырды, тик икесенең дә тамакларына аш бармады. Бер-берсенә карашып утырдылар да утырдылар алар. Майя тарагын алып, Хәлимнең сакал-мыегын тарады. Бер очтан маңгаендагы миңенә кагылып үтте. Кинәт ул сикереп торды һәм сүз әйтергә дә ирек бирмичә, "Сал өстеңне. Бигрәк каткансың. Китер юып бирәм. Көн кызуында хәзер кибә ул", дип такылдый башлады. Хәлим аптырап калды. Ничек инде? Майя алдында шәп-шәрә калсынмы? Хәлимнең уйларын сизгәндәй, кыз әйтеп куйды. "Юкла карамыйм, бар куышка кирип шишен. Киемнәрен кипкәнче шунда утырырсың. Әпәләр бүген көтүдә, беркем берни белмәс. Бар инде, тиз бул." Хәлим куыш эченә кирип чумды.
Тиз генә өстендәге сәләмәләрен чишенеп атты. Кыенсынып кына куыш алдына килеп, киемнәрен тышкы якта басып торган кызга сузды. Майы юып, элеп килгәнче Хәлим куыш эчендә ятты. Кипшенә башлаган яңа пешән исе борыннарга кереп кытыклый. Тәнгә генә түгел, җанга да сихри бер иләслек, рәхәтлек бирә. Шунда ук җиләк исе, яңгыр исе, мәтрүшкә исе, кояш исе, җир исе, май исе. Әйе, Хәлимнең искә алганы бар. Майының да үз исе бар. Дөньядагы иң тәмле, иң татлы, тылсымлы, исерткеч истер ул. Мең төрле чәчәкләр исе бергә кушылып кына барлыкка китерә аладыр бу хуш исне. Әле аңа да шишмә исен, чыг исен, җәй исен үстәргә кирәктер. Хәлим шәп-шәрә калган килеш рәхәтләнеп чалкан төшеп ятты. Аякларын, кулларын як-якка сузып җибәрде, киерелде, күзләрен йомып тирән итеп сулыш алды. Булай туарылып, изрәп күптән, бик күптән ятканы юк иде инде аның. Бала чактан бирле. Әле дә хәтерендә, Ак бабай белән атлар көтәргә баралар да, шунда кунып калалар иде. Көтүче куышында таң аттыралар, офык артыннан кояш калыкканын күзәтәләр. Ак бабай алдындагы учак каршына утырып, төннәр буе сугышта булган хәлләр хакында сөйли. Я булмаса, борынгы каһарман бабаларыбыз турында риваятләр кили. Хәлим таң аткач кына йокыга китә. Шул йоклавыннан төшкә кадәр тормый ята. Ул янып киткәндә кояш югары була инде. Көн җылынган, үләндәге чык кипкән, авыл көтүе төшкелек ялга, утлауга җитеп килә. Ак бабай да үзенең атлары белән әллә кая китеп барган. Табигатьнең сихри тавышларына уянган Хәлимнең торасы килми. Ул баш очындагы хуш исле печән өемен рәтли-рәтли, тагын урынын җайлый, тагын изрәп йокыга китә. Тәмле татлы уйларга бирелеп йокыга уеп барган Хәлим тәненә салкын куллар кагылудан сискәнеп торып утырды. Шул ук салкын куллар аның күкрәгеннән этеп кабат ятарга куштылар. Хәлим буйсынды. Шунда гына ул куыш ишегеннән төшкән яктылыкка коенып, балкып басып торган бер сылу гәүдәне күреп алды. Майя бит бу, шәп-шәрә. Хәлим кинәт үзенең дә яп-ялангач ятуын исенә төшерде һәм кушучлап җан җиренә барып ябышты. Майя үзен бик сәер тотты. Менә ул Хәлим өстенә иелде, аның кушырып капланган кулларын ике якка алып куйды. Аннары Хәлимнең баштан аякка кадәр бөтен тәнен җентекләп карый, өйрәнә башлады. Назларга кереште. Хәлимгә булай яту бик кыен иде. Әмма ул үзенең җиргә Майя сихыр белән ябыштырып куелганын тойды. Башын калкытырга теләде, куллары буйсынмады. Хәтта теле дә юк иде аның бу минутта. Кызга исеме белән дәшмәкче булды, авызын да ачты. Беренче авазны ишеттерү өчен иреннәрен дә кысты, әмма авыз ачып сүз әйтә алмады. Аның күзләре генә, карашлары гына тере исән иде бу мизгелдә. Шул күзләр каршында дөньяның иң сылу заты, иң гүзәл кызы Зифа тәнен бөгә сыга, Хәлимнең тәнен назлый. Менә ул иреннәре белән Хәлимнең колакларын тешләп үтте, сакал-мыекларын, муен тирәләрен иркәләде. Икенче бер мизгелдә аның кайнар сулышы Хәлимнең култык асларын кытыклый башлады. Аннары кызның йомшак сусыл иреннәре егетнең күкрәк очларына кагылып узды, кендек оясын үпте. Хәлим бу сихри халәттән шаша язды. Аның каны уйнады, мие томаланды. Майя тәненнән аңкыган дым исеннән һәм кызның тыгыз күкрәк очларындагы салкын төймәләрнең тәненә тиеп алуыннан ярым хушсыз яткан Хәлим ниһаять кулларын кузгатып, бу сихри тәнне кочаклап алырлык, үз тәненә, күкрәкләренә кысып назларлык, иркәләрлек, яратырлык хәлгә килде. Ниндидер бер илаһи сәгать сугып, ике тән бер-берсенә кушылды. Җаннары аларның күптән бергә иде инде. Алар әле табигать балалары кебек сөешә, яратыша белмиләр. Сулышларында, хәрәкәтләрендә, сүзләрендә ниндидер матур тартыну, кыенсыну бар. Табигатькә, Тәңрегә рәхмәт. Әле дә ул аларның колагына, юк, җан кышларына, шулай ук күзләренә, иреннәренә, кулакларына, Зифа бутларына нәрсә эшләргә кирәген әйтеп тора. Үз гомерендә беренче мәртәбә кавышу, кушылу ләззәте кичереп, ярым шашып, ярым үлеп яткан бу ике җан иясе кешелек дөньясының, галәмнең үзәге, төше, асылы һәм яшәү мәгънәсе кебек иде.
Хәлим белән Майя үзләренең сихри куышларында көн сайын очраша башладылар. Тыз эзләп киткән карчыклар тоткарланды. Шул китүдән алар бер атналап юкка чыгып тордылар, ләкин алар барыбер кайтачаклар иде. Хәлим белән Майя арасында булган хәлләрне барыбер беләчәкләр иде. Майя, әйдә тагын качып карыйбыз, диде көннәрдән бер көнне Хәлим. Бу юлы әбиләр утарда юк, сихр көче дә алай ук түгелдер. Бу мөмкин түгел, дип кырт кисте Майя. Моннан бер кемнең дә кача алганы юк әле. Әбиләрнең куеп калдырган капканнарына юлыгып, берәр кайда егылып калып, явыз җәнлекләр авызына керүең дә бар. Синдә дә бар бит тылсым кеше. Бүре тикле бүреләрне өркеттең теге чакта. И Хәлим, миндәге тылсым егәренә әбиләр та итмиләр. Алар мине буйсынулы тылсым рухында үстерделәр. Аннары качып кая барыйм мин? Мин бит урман баласы, бер кыргый зат, ә син кешеләр янында, кешеләр арасында үскәнсең. Синең урының алар янында. Качсаң, үзең генә кач, Хәлим. Качып булмый дисең бит. Булмый, Хәлим. Нинди карчыкларсың ул, Майя? Сине бүре өненнән табып алганнар, мин моңа ышанам. Ә менә алар кемнәр? Кешеләрме, әллә берәр төрле кара рухлармы? Мин үзем дә белеп аңлап бетерә алмыйм, Хәлим. Кешеләр бугай үзләре. Кайчандыр кешеләр арасында яшәгәннәр ахры. Кешеләр аларны ни өчендер куып җибәргәннәр. Әбиләр менә шул кешеләрдән үч алырга йөриләр. Берәр нәрсә кылып кайткач, ничек пәри туе ясап утыруларын күрсәң аларның. Син дә шул үч белән бәйләнмәгән микән дип шикләнәм. Син килгәч алар бәйрәм ясап җенләнеп утырдылар. Мин кемсең, Майя? Берәр нәрсә әйткәннәре, сөйләгәннәре бармы? Синең сер, Хәлим, әпәләрнең берсе белән бәйләнгән. Мин моны төгәл беләм. Безнең алачык диварына бер такта кагылган. Анда 7 тамга бар, сихр тамгалары. Син аны беләсең. Түгәрәк эчендә тәре сурәте төшерелгән. Син шул тамгаларның 6-нчысы. Син алып кайткач, әбиләр 6-нчы тамганы карага буяп куйдылар. Әле берсе калдымы? Калды. Кешеләрдән аласы үчләре бетмәгән әле аларның. Менә шул синең тамганы алдарак буялган бер тамга белән тоташтырып куйдылар. Ул тамга шәнтисез әпәнеке булырга тиеш. Чөнки бер вакыт шул әпә югалгач, әбиләр әлеге тамгага күмер чәчеп фал ачтылар. Аның кайда икәнен белеп, кабат алып кайттылар. Майя, әйт әле дөресен. Минем хәтерне, үткән тормышымны кайтарып буламы? Була. Тик моның өчен вакыт кирәк, Хәлим. Мин аның юлларын да беләм, әмма тиз генә эшли алмыйм. Көч егәрем аз әле минем. Көзгә кадәр мин синең күңелеңә керәчәкмен. Урман гына шәфкатеннән ташламасын, агачлар гына нурларын кызганмасын, үләннәр генә шифасыннан, җир генә дымыннан мәхрүм итмәсен. Эх, Майя, тизрәк котылырга иде шуларның зәхмәтеннән. Карчыклар зәхмәтеннән котылып булмый, Хәлим. Алар бит чын кеше түгел, беләсеңме? Алар күзгә күренми дә йөри алалар. Әйе, син белмисең генә. Синең яңада кирип йөриләр алар. Алар менә хәзер дә янда басып торырга мөмкиннәр. Юкла, булмаганны. Синең гомерлек хәтереңне алдылар бит. Телеңне алдылар, Хәлим. Монысына да ышан. Безгә нык сакланырга кирәк. Сиңа явызлык кылырлар дип куркам. Алай тиз генә бирешмим әле мин. Ачуны китерсәләр, мин аларга бер хәл кылып куярмын, билләһи. Юк, Хәлим, бу хакта уйлама да. Карчыклар хакында бөтенләй уйлама. Алар кешенең уйларын да белеп сизеп торалар. Уйларын дамы? Әйе, мин уйлаган бөтен нәрсәне беләләр. Бу хакта төгәл әйтә алам. Шулай да качам мин, Майя. Сине дә алам үзем белән. Әйдә качабыз, бүген үк. Тукта, нидер сизәм мин, Хәлим. Баш очында ниндидер тавыш. Бу әбиләр галәмәте, алар сихре. Китим инде. Хәзер без еш очраша алмабыз. Җай чыкканны көтәргә кала. Онытма мине, Хәлим. Мине дә онытма, Майя. Онытмам. Егерме җиденче бүлек. Юк, сизмәгәннәр икән. Әллә сизмәгән булып кыландылар гынамы? Ничек кенә булмасын, Хәлимгә дә, Майяга да тиюче, хәтта аларны шелтәләүче дә булмады. Утарда тормыш җай гына дәвам итте. Һәр кемнең үз вазифасы бар бу катлаулы хуҗалык мәшәкатьләрендә. Кем кыр басу эшләрендә, кем абзар курада, кем көтү белән йөри. Хәлимгә авыррак эшләр эләгә. Яшь, көчле диптер инде. Җир агач эшләрен, шулай ук су ташуны аңа йөкләделәр.
Бер көнне җыйнаулашып, печән чабарга күршедәге күк чәчәк аланына бардылар. Көне буе рәхәтләнеп, киерелеп, селтәнеп печән чапты Хәлим. Шунда тагын бер мәртәбә сизде, ул кайчандыр печән чапкан булган инде. Әнә бит тәне ничек белеп, үз итеп, яратып эшли бу эшне. Кичкә табан карчыклар кайтып киттеләр. Алар болай да көне буе ирләрдән читтәрәк йөрделәр. Шулай ук озын кара күлмәк, туры төшереп бәйләнгән калын кара яулык. Ул яулык ышыгыннан йөзләре бөтенләй дә күренми. Ишлаебрак торган кәкре борыннары гына көләсене китереп килбәтсез рәвештә тырпаеп чыккан. Алар чабылган пакусны әйләндергәләп йөрделәр. Төшке аш өчен табын әзерләделәр. Соңыннан шул табынны җыеп алып, утарга алып кайтып киттеләр. Алар чабылган пакусны әйләндергәләп йөрделәр. Төшке аш өчен табын әзерләделәр. Соңыннан шул табынны җыеп алып, утарга кайтып киттеләр. Майя бу көнне әпә ирләр янында булды. Алар йыккан пакусларны юкартып таратып чыкты. Исте кибә башлаганнарын кузгатып күтәртеп йөрде. Ә Хәлим чапты да чапты. Әллә ни армады да. Уч төпләре кабарып чыкты, аяк балтырлары таштай катты. Әмма кичкә кадәр кулыннан чалгысын ычкындырмады. Кайрак та әйбәт иде. Ике генә ашкып җибәрәсең. Чалгының йөзе шундук җаныңны кырып алырлык хәлгә килә. Менә чабып ташланган алан уртасында алар икәүдән икәү генә калдылар. Бер-берсенә мәхәббәтләре ташып торган ике җанны иретәсе юк иде. Әпәләр тау артына китеп югалу белән алар бер-берсенә сарылдылар. Аннары яңа гына чабылган хуш исле печән өстенә тәгәрәделәр. Хәлим белән Майяны карчыклар печәнгә төшкәннең 3нче көнендә тоттылар. Печән кибән артында бер-берсенә сыенышып утырган чакларында өсләренә килеп чыктылар. Килделәр дә дәшми нитми генә Майяны кулыннан тартып торгызып, җитәкләп алып кайтып киттеләр. Хәлим авызын ачып, кибән төбендә утырып калды. Кич бик озак йокыга китә алмый ятты ул. Нәрсә булды Майя белән? Тагын кыйнап бәйләп ташладылар микән? Ничек кенә белергә соң? Дивардагы тишектән бернинди файда да юк. Тәрәзә аша үрелеп караса, бәлки ни дә булса күреп булыр. Хәлим тиз генә торып тышка чыкты, мәче адымнары белән алачыкның аргы башына юнәлде. Үрелеп, тишек аша эчкә карады. Майя күренмәде. Сихерче карчыклар гына бер-берсенә каршы тезләнеп, күзләрен йомып, ниндидер мәҗүси дога пышылдыйлар. Кая куйдылар икән Майяны? Берәр пишмакка бәйләп ташлаганнардыр әле хәшәрәтләр. Хәлимнең уйлары яшен тизлегендә бәргәләнеп йөрде. Шул уйлануында ул бер хәтәр фикергә барып төртелде. Әллә карчыкларга бер хәл кылыргамы? Мәңгегә котылыргамы алардан? Хәлим шулай дип уйлап та бетерде, алачык пычмагында сөялеп торган юан гына күсәккә барып та тотынды. Үтерәм. Сугам да үтерәм үзләрен. Дип кенә карасыннар, үтерәм, дип ишеннән генә ярсып, карчыклар янына керә торган ишеккә омтылды. Шул омтылуында тупсы алдында туктап та тормыйча эчкә кирип китте. Әмма карчыклар утырган түр бүлмәгә кирип җитә алмады, чыра яктысы төшеп торган ян-як бүлмә ишегендә бер кара шәүлә пәйда булды. Аның аппак йөзенә үлек төсләре кергән, ә карашлары караңгылык, салкынлык бөркеп тора. Албасты карчыкларның берсе иде ул. Каны кызып нәрсә эшләгәнен белмәс дәрәҗәгә җиткән Хәлим аңа кулындагы авыр тәпәш белән сугарга кизәнде. Әмма аның куллары иясен тыңламыйча күтәрелгән килеш эленеп калдылар. Шул вакыт теге карчык ике кулында алга Хәлимгә таба сузып җибәрде. Үзе йөзен чытып, күзләрен кысып ысылдап куйды. Карчыкның кулы бу якка хәрәкәтләнгән саен Хәлим үзенең артка таба ава баруын тойды. Ниндидер күренми, беленми торган җил сулышы аны үз ихтыярына алып, артындагы стенага илтеп терәде. Хәлим ах итеп аркасы белән шул стенага барып бәрелде дә идәнгә шуып төште. Башка бер ни дә хәтерләми ул. Тик теге албастыларның баш очында эленеп торган, җыерчык баскан кара тимгелләр белән чуарланган килбәтсез йөзләрен генә шәйли. Колак төбендә каркылдап торган сөйләшүләрен генә ишетә. Йөзенә ак сызам, йөзенә кара сызам, кара акны бетерә, кара акны үтерә. Карчыкларның хәшәрәт йөзләре Хәлим өстендә салмак кына селкенәләр дә селкенәләр. Һаман бер сүзне кабатлыйлар. Хәлимгә ак таш, Хәлимгә күк таш, Хәлимгә кара таш, ак таш күк ташны яба, күк таш кара ташны яба. 28-нче бүлек.
Хәлим баш очындагы туман пәрдәсе артында беленер-беленмәс кенә селкенгән ике йөзне күзәтеп ята. Шул ук таныш тавыш. Ак таш күк ташны яба, күк таш кара ташны яба. Таныш тавыш бит бу. Мәймүнә карчык тавышы, теге имче Мәймүнә тавышы. Тагын Хәлимне сихерләргә килгән микәнни? Тагын ишкереп-тишкереп җафалап бетерәләр икән. Хәлим күзләрен ачты. Ул тәмам айнып җиткән иде. Түшәгендә үк торып утырды, Сания да шунда икән. И балакаем, бигрәк нык куркыттың, төне буе саташып, кем беләндер тиргәшеп, сугышып чыктың. Үтерәм дип кычкырып үрсәләндең. Менә сине тынычландырыр өчен әби карчыкларны да чакырдым. Мәймүнә әбиең тирә-якта беренче имче. Синдәге зәхмәт ырлыгын чыгара алмас микән дип чакырдым инде. Мәрткә китәсең дип торабыз бит, балам. Сания дымлы күзләрен мөлдерәтеп сөйләде дә сөйләде. Хәлимнең бу минутта үкереп елыйсы, рәхәтләнеп бер бушанасы килде. Төштәге хәлләрне исенә төшереп, өндәге йөрәк әрнеткеч галәмәтләрне күреп, аның күңеле тулды. Чынлап та, күзләреннән берничә бөртек яшь бәреп чыкты. Әмма Хәлим иркенләп елап җибәрә алмады. Әллә янында һаман ишкеренеп, имләп булашкан Мәймүнә карчыкның төкеренеп йөрүе кумачау итте. Әллә ул бу зәхмәтле елда ничек еларга кирәген оныткан иде. Вәсимә карчык белән Мәймүнә карчык дога пышылдый чыгып киткәч, Хәлимнең зиһен савытында бәргәләнгән беренче уй шул булды. Монда да шул ике карчык. Кайчан кытылам инде мин бу җан албастыларыннан? Ичмасам, төшен дә күреп бетермәде бит. Тукта. Ул бит качалмады, ул бит тотылды. Хәлим шунда тагын төшенә әйләнеп кайтты. Юк, ул инде тәмам уянган, урмандагы хәлләрнең калган өчен хәтер төбеннән капшап табарга тырышып ята иде. Улының кинәт кенә тынып, уйчанланып калуын күргән Сания, куркып шикләнеп, "Ишкынмаганмы бу бала?" сорап куйды. "Балам, бер хәл булмагандыр бит? Башыңа уртамы әллә?" "Юк, әнкәй. Бар җиремдә таза. Ялгызымны гына, үземне генә калдыр әле, әнкәй." "Ярый, балам, мин монда гына, кирәк булсам чакыр, яме?" Хәлим тагын хәтер ишеге төбенә килеп басты. Әйе, ачык хәтерли Хәлим. Ул төнне карчыклар яшәгән алачык бүлмәсенә имән таяк күтәреп барып кергән иде. Шунда башланды да инде әкәмәт хәлләр. Бер кем сукмаган килеш таягы ние белән стенага очты ул. Аннары идән чүпрәге кебек йомшап мәлҗерәп идәнгә килеп төште. Тагын нәрсә булды соң әле? Карчыклар аны сихерли башладылар, битенә, шәрә тәненә ниндидер ак, кара ташлар белән сызыклар сыздылар, өстенә көл сиптеләр, әллә нинди үләннәр белән йөзен чәбәкләделәр. Аннары күзләрен бәйләп, үзләренең сихер алачыкларына, гыйбадәтханәләренә алып кирип киттеләр. Хәлим төштәге кебек кенә хәтерли. Үзе атлый, үзе атламый. Җирдән аз гына күтәрелгән килеш очып бара ахры. Менә сихер тамгасы сызылган ишек шыгырда башыла башлады. Алда ике карчык, уртада Хәлим сөйрәлә. Явыз аждаһа авызына кергән кебек, алар сихер алачыгының караңгылык, салкынлык, шым аңкытып торган ишегенә шуышып кирип киттеләр. Кергәч нәрсә булганын Хәлим ачык кына хәтерләми. Ниндидер как сәкегә яткырдылар. Өстенә юеш сасы тире яптылар, башына маңгай турысына үзле балчык сыладылар, йөзенә кысасыны китерерлек тәмсез су бөркеделәр, әшкелтем төтен өрделәр. Тагын ниндидер ачы тавыш яңгырап тора Хәлимнең колагында. Хәлим. Таныш тавыш бит бу. Майя. Башка ул берни дә белми. Уянып киткәндә Хәлим үзенең алачыгында түшәк өстендә ята иде. Билдән югары ялангач, тәне пычранып, буялып, тырналып беткән, иңнәренә ком, көл кунган, хәтта авыз эчендә дә тәмсез, әшкелтем тозлы тузан, тешкә тиеп шыгырдап тора. Күзләрендә дә ком тузан, бөтен тәне сызлый. Гүя куллары, аяклары үзенеке түгел. Кыймылдатырга да куркыныч. Кузгала башласа, хәзер бөтен тәне таралып, сүтелеп китәр төсле. Кузгалмыйча озак ятты Хәлим. Авырту зиһенен томалаган ахры. Берни хакында да уйлыйсы, исенә төшерәсе килми иде аның.
Хәлим бу юлы тәгаен сизенә. Карчыклар аның бәгыреннән майыны үзеп ала алмаганнар. Чөнки ул май хакында да, кичә кич, бүген төнлә булган хәлләр хакында да төгәл белә. Димәк, сихраны ала алмаган. Менә ул үз бүлмәсендә ята. Сакта юк, куллары, аяклары да бәйләнмәгән. Хәтта хәтеренә, зихененә дә әллә ни хилафлык, зыян килмәгән. Шулай да ниндидер хикмәт бар монда. Майы кайда соң? Карчыклар белә, майыны ташлап китмәячәк Хәлим. Шуңа күрә дә кызны яшереп, качырып тоталардыр. Хәзер торып, майыны эзләп карарга кирәк. Бу юлы күсәк тотып йөрмәячәк инде. Хәйлә белән алырга кирәк ул албастыларны. Хәлим. Кемдер Хәлимне дәшә түгелме соң? Каян булыр бу тавыш? Кем ул? Әллә тилегә сабыша инде? Хәлим. Түшәмнән дисәң. Аһа. Дивардагы тишектән килә бит бу тавыш. Хәлим көч-хәл белән генә торып, тишек янына килде. Кем бу? Мин, Майя. Хәлим, әбиләр чыгып китте. Миңа тышка чыгарга ярамый. Сүз бирдем. Сүземдә тормасам, сине харап итәчәкләр. Бу безнең килешү. Мин сиңа якын бармыйм, алар сиңа тими. Харап була яздың бит син, Хәлим. Ярый әле барып таптым үзләрен. Башка үртәмигә биләрне. Безгә барыбер бергә булырга язмаган, белеп тор. Без бүтән күрешмәячәкбез. Ә инде күрешә калсак, кабат килә калсаң, ушыңа киндегеңне кысып кил. Ул сине сихер зәхмәттән саклар. Син озакламый кешеләр арасында яши башларсың. Мин калам. Әмма мин үземдә синең җан бөртегеңне, кан тамчыңны, тән күзәнәгеңне алып калам. Хуш, Хәлим. Майя, нәрсә сөйлисең син? Әйдә бергә китәбез, Майя. Ташлама мине, Майя. Бер каяда бармыйм мин синсез. Кешеләр дә, башка дөньяларда кирәк түгел миңа. Миңа син кирәк, Майя. Үзен үзе белештермичә, Хәлим саман диварны кыйный башлады. Үзе бер туктаусыз кычкырды. Майя! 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 Аннары хәле китеп идәнгә шуып төште. Башын стенага терәп тынып калды. Юк, тыштан гына шулай тынып калгандай булды ул. Иштән сулкылдап, ачыргаланып елады Хәлим. Аның калтыранып, мәрткә китеп утыруын күргән һәрбер кеше бу кадәр дә бәхетсез кеше бөтен дөньясында юктыр дип уйлар иде. Юк. Хәлим булай гына бирешергә теләмәде. Ул бөтен авыртуын, күңел әрнүен җиңеп сикереп торды, ишекне бәреп ачып, юлында очраган читән кыймаларны аударып, Майясы янына йөгерде. Менә ул очып диярлек тузанлы сукмакка чыкты, әмма ерак китә алмады. Нәрсәгәдер абынып, нәкъ кые янына барып капланды. Торып китмәкче булды, аягына басты. Майяны кабат йоткан алачык ишегендә аермачык күрде, әмма ара атлап китә алмады. Кыеның ике ягында кара багана кебек үрә катып торган албасты карчыклар сихре белән бер урында кадалып калды. Хәлим нишләргә дә белмәде. Аң зихыны исән имин, хәтта куллары, башка тән әгъзалары да тере, үз урынында. Ә менә аягы җиргә ябышып калган. Бер ара нишләргә белмичә аптырап торган Хәлим кые янына куелган тулы чиләкне күреп алды. Иелеп, шыңлап, зыңлап торган башын шул чиләктәге салкын суга тыкты. Моңа гына риза булмыйча, чиләкне ике яктан кысып тотып, өскә күтәрде һәм андагы бөтен суны үз башына куйды. Бозлы су Хәлимнең тәнен генә түгел, җанын, бәгырен, күңелен ишетте, туңдырды һәм аның бөтен җан тән җылысын, шул җылы белән бергә хушын, хәтерен, аң зихынын алып җиргә агып төште. Тапталып, зәгыйфләнеп беткән үлән бөртекләренә яшәү бүләк итте. Бираздан Хәлим албасты карчыкларга ияреп урманга кереп бара иде инде. Ярсуы, дуамаллыгы басылган, тәне җиңеләеп, җан күңеле бушап, күзләре тоныкланып калган. Аның өчен хәзер Майя да юк, бер еллык урман тормышы да җуелып юкка чыккан. Тиздән ул бу карчыкларны да, бу урман юлында, тәнендәге җан, бәгырендәге авыртуларны да тәмам онытачак. Ярты көнлек сәфәр кичеп, бер ел элек килеп туктаган юл буена, андагы серле багана төбенә килеп утырачак. Шул мәлдә албастылар сихре белән аның элекке хәтере кайтачак, аң зихене сафланачак. Әмма ул шуның бәрабәренә урманда яшәгән бер еллык гомерен онытачак. 29-нчы бүлек.
Ниһаять Хәлим барысын да исенә төшерде. Аның өчен хәзер һәр нәрсә көн кебек ачык. Ул сихер зәхмәт корбаны булган. 1 ел буе ниндидер хәшәрәт албастылар белән яшәгән. Нәрсә кушсалар, шуны эшләгән, ничек теләсәләр, шулай йөргән, утырган, яткан, ашаган, йоклаган, хәтта уйлаган, хисләнгән. Бу бит коточкыч нәрсә. Бу иң әшәке куллык. Бу кешенең кешелеген урлау, гомерен урлау, үткәнен генә түгел, киләчәген, бәхетен урлау. Бәхетен? Юк, бу куллык аңа бәхетсезлек яисә кимсенүле гомер генә бүләк итеп калмаган. Ул аңа майыны да биргән. Димәк, бәхетен дә. Нишли икән анда майы? Ничек яши икән? Сагынам икән? Онытмаган микән Хәлимне? Эх, бер тапкыр гына күз чите белән генә күрергә иде үзен. Әллә эзләп чыгып китәргәме? Таба алырмы ул майысын? Һич шиксез табар. Мәрхүм әбисе әйтә иде. Һәр сөюнең үз йолдызы бар. Адашканнарга, юлсызларга шул йолдыз юл күрсәтә ди торган иде. Аннары майы үзе дә чакырып калды бит аны. Кабат килсәң, киселгән киндегеңне учлап кил диде. Тукта, ничек инде киселгән киндегеңне? Аңлашыла. Мәймүнә имченең бу хакта сөйләгәне бар. Баланың киселгән киндеге аны гомере буе кара сихердән, явыз зәхмәттән саклар. Ташламагыз, югалтмагыз, пычратмагыз аны дигән иде ул күршедәге Миңзифа дигән хатын бала тапкач. Бәлки, әлеге Хәлимнең киндеге дә саклангандыр. Бәлки, бу киндек киләчәктә аның җан һәм тән сакчысы булыр, Әнкәй дим. Әу балам, нәрсә кирәк? Хәлең аруландымы? Ашыйсың, ишәсең килмиме? Юк, әнкәй. Әйт әле, мин тугач, киселгән киндегемне кая куйдыгыз? Мондый сәер сорауны көтмәгән Сания башта хушын җыя алмыйча торды. Аннары әйтте дә бирде. Киндекме? Бар ул, бар. Беренче алган чәчең белән бергә төреп, синең түшәк очындагы матчага кыстырып куйган идем, балам. Хәзер дә шундадыр, кайда булсын? Нигә, ни өчен кирәген дә сорап тормыйча Сания түргә узды. Нәкъ Хәлим баш очындагы матчаның түшәм ярыгын капшый башлады. Бираздан шыгырдавык кагазгә төрелгән киндек белән чәч бөртекләрен тартып та чыгарды. Бик озак карап торды Хәлим аларга. Кибеп, карайып беткән ит бөртеге әллә ни кызык тоелмады. Шулай да бу сәер яткәрне күргәч, аның йөрәге ешрак тибә башлаган кебек булды. Сания улының сөйләшә башлавын, тормышка кайтуын күреп тынычланды ахры. Сорап та карамыйча өстәлгә аш-су әзерләргә кереште. Аннары: "Ашый тор, улым. Ак бабаңны, Вәсимә әбиеңне чәйгә чакырып керәм әле", дип тышка чыгып китте. Вәсимә карчыкны ияртеп кайтып кергән Санияне кыры түшәк, ярым бушап калган өстәл каршы алды. Өстәлдә язу. Ашыгып сырланган юлларны Сания чак-чак кына таный алды. "Әнкәй, ачуланма, мин бәхетемне эзләп киттем. Майын эзләп киттем. Көт безне. Борчылма, киндегем мине саклаячак. Хәлим." Сания буыннары йомшап караватка утырды. "Улым, балакаем, тагын ташлап киттеңме мине? Я Рабби, тагын нинди сынаулар җибәрдең миңа? Хәзер нәрсә эшләргә инде миңа? Каян эзләргә Хәлимне?" Көтәргә, Сания. Бу сүзләрне ишек төбендә басып торган, бер карауда барысында аңлап алган Ак бабай әйтте. Үч иткәндәй тышта да Санияпа дип кычкырган хатын-кыз тавышы ишетелде. Өйдәгеләр тәрәзәгә капландылар. Тавыш озак көттермәде, балага узып гәүдәгә тулыша башлаган Нәфисә булып ишектән килеп тә керде. "Санияпа, беләсезме? Аркасына капчык аскан Хәлим урманга таба китте. Барыгыз инде, нишләп утырасыз? Куып тотыгыз үзен. Тагын югалачак бит ул. Санияпа, нәрсә булды? Нигә дәшмисез? Барыгыз дим, алып кайтыгыз Хәлимне." Сания бер мәл нишләргә белми торганнан соң ишеккә омтылды, әмма аның беләгеннән Ак бабай тотып калды. Чыгып китәргә ирек бирмәде. "Юк, кызым, барма. Бүген тотсаң, иртәгә китәчәк ул. Иртәгә дә тотсаң, берсе көнгә китәчәк. Язмышы шул аның. Язмышы чакырып йөртә малайыңны. Хәзер көтәргә генә кала. Түземлек, сабырлык бирсен сиңа Ходай.
барыбызга да түземлекләр, сабырлыклар бирсен. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. 30-нчы бүлек. Урман юлыннан аркасына солдат биштәре аскан берәү бара. Авылына кайтып барадыр дисәгез, нык ялгышырсыз. Ул әле генә туган нигезен, газиз анасын калдырып чыгып китте. Кая бара ул дигән булып сүз уйнатып тормыйм. Без барыбыз да беләбез. Ул якты дөньяның бер үксез баласы. Аның соңгы 2 ел эчендә күргәннәрен кай берәүләр гомерләре буе күреп бетерә алмыйдыр. Әле күрәселәре күпме аның? Ә беләсезме? Бу адәм баласы үзе теләп албасты өненә кереп бара. Чөнки аның максаты бар. Аның олы, көчле йөрәге бар. Нык ихтияры, аяк акылы, бетмәс төкәнмәс сөюе бар. Аны инде булай гына алып булмый. Бер сихер зәхмәти дуга, кара йола белән генә буйсындырып булмый. Чөнки аның күкрәк түшендә сихер кайтара торган гомер ачкычы, киндек иясе бар. Ә түш кесәсендә әнисе салган дугалык бөти бар. Юлы ераганың, күпме барасын ул үзе дә белми. Бер көн барырмы, бер атна, бер ай, бер ел барырмы? Әллә гомере буе барып та максатына ирешә алмасмы? Укучым, син түгел, хәтта мин үзем дә бу хакта төгәл генә әйтә алмыйм. Каһарманнарны ак кагазда тудыру гына җиңел бит ул. Бер тәпи баскач, яши, сөйләшә, шатлана башлагач, алар сиңа әллә ни игътибар итмиләр. Үз юллары белән, үз язмышларына каршы чыгалар да китәләр. Бер киткәч, тиз генә әйләнеп кайтырга теләмиләр. Хәлим дә мине тыңламый инде. Үз өеңә кайт, әниеңне куандыр, беренче мәхәббәтеңне бәхетле ит. Ул сине үзлеп ярата бит. Рәхәтләнеп яшәгез, күп балалар үстергез дип карыйм. Ул минем сүзләрне колагына да алмый. Үз 90-90. Аның башында бары бер генә уй бетерелә. Ничек тә майыны табарга. Шул вакыт Аллаһы Тәгалә яраткан аяз күк өстендә әллә каян гына майының сыңгы сүзләре пәйда була. Мин үзем дә синең җан бөртегеңне, кан тамчыңны, тән күзәнәгеңне алып калам дигән иде ул саубуллашкан чакта. Кем белә, бәлки Хәлимне албастылар өненә әнә шул җан бөртеге, кан тамчысы, тән күзәнәге чакыргандыр. Әгәр шулай икән, барыбыз да тыныч булыйк. Моңа кадәр табигатьнең үз балаларына карата бер мәртәбә дә явызлык кылганы юк әле.